Hayırlı gün muhterem tamaşaçılarыбыз, эфирде bizning Kunak rubrikasının çirattагы чыгарылышы. Бүгін менің әңгәмәдәшем опека һәм попечительлек бүлеге начальнигы Лилия Хажаева. Hayırlı gün Лилия Галимзановна. Исәнмесез. Бүген халыкара балаларны яклау көне һәм шушы уңайдан минем беренче сорауым. Безнең районда асрамага алынган балалар күпме? Бүгенге көндә безнең районда барлыгы 35 гаилә бездә исәптә тора. Һәм шулардан 50 баласы тәрбиягә алынган безнең. 50 бала исәптә тора. Ул балалар белән безнең һәр вакыт контроль. Елына 2 тапкыр без плановый проверка үтәбез. То есть без аларның торак, коммуналь шартларын тикшерәбез. Балаларның яшәвен карыйбыз. Шулай ук без балалар бакчасында булабыз, мәктәпләрдә класс җитәкчеләре белән бик тыгыз элемтәдә торабыз. Шулай ук без балалар белән психологик тыслар уздырабыз. Безнең бүлектә психологыбыз бар, үзебезнең. Бу яктан безгә бик уңай һәм кулай булып тора. Нинди гаилә асрамага бала алырга мөмкин һәм моның өчен ниләр эшләргә кирәк? Әти-әниләр балаларны тәрбиягә алу дигән карарга килсәләр, безнең опека һәм попечитель бүлегенә рәхим итәләр. Алар безгә тулы пакет документов дип әйтергә, кейс документов әзерләп киләләр. Аларның тулы гаиләдән булуы бик мөһим. Бик әйбәт очрак инде, әгәр ир яки хатын гына булса, без инде ул андай очракка бик ныграк игътибар бирәбез. Мөмкин андай очракта һәм без аларның тикшерәбез торак шартларын, аларның тора торган җирләре бармы. Шулай тикшерәбез өй шартларын, психологик халәтләрен тикшерәбез. Алар безнең үтә Чистайның шәһәрендә содействовать итәбез без. Балалар йорты белән, психологлар белән тыгыз элемтәдә. Алар безнең үтәргә тиеш. Русча әйткәндә школа приемных родителей дигән программа үтәргә тиеш. 72 сәгать. Менә шул сертификатлары булырга тиеш. Без шундый карарга килгән әти-әниләрне бик ныклап тикшерәбез. Үзегез беләсез инде, ул баланы тәрбияләргә алу, ул җиңел генә эш түгел, ул бик авыр хезмәт таләп итә торган эш. Шуның өчен бу эшкә бик ныклап карыйбыз без. Асрамага бала алынган гаиләләрдә ниндирәк проблемалар килеп туа? Барлык гаиләләрдә дә проблема булган кебек, безнең тәрбиягә алынган балаларда да, шундый гаиләләрдә дә проблемалар була инде. Төрле хәлләр була дигән кебек инде, менә 18 яшь тулгач бит инде балалар үзләре мөстәкыйль тормыш юлына басмакиләр. Алар инде һәр вакыт ирек яраталар, иреккә китмәкиләр. Шулай ук ата-аналар белән аңлашылмаучанлык, үзегез беләсез бит инде хәзер поколение Z дигән балалар китте, аларның белән тәрбияләү бик авыр. Шулай да безнең инде ата-аналар бик ул яктан балаларны дөрес тәрбиялиләр. Бездә әле безнең районда Аллага шөкер хәлләр теге масштабный проблемалар булганы юк. Андый гаиләләргә нинди дә булса льготалар, дәүләт ярдәме каралганмы? Безнең дәүләтебез тәрбиягә алынган гаиләләргә түләүләр түли дип әйтергә кирәк. Ул түләүләр безнең индексацияләнә. Шулай безнең каралган менә бу тәрбиягә алынган балаларның әти-әниләренә хезмәт хакы. Бу хезмәт хакы әти-әниләре педагогик яки медицина белеменә ия булса, өстәмә түләү каралган. Шулай балалар бакчасына бушлай йөриләр, безнең балалар бушлай тәрбияләнәләр, бушлай. Шулай коммуналь хезмәт хакларына ташламалар бар. Әйтәсе килә, тагын дәүләтнең программасы эшли, ятим балаларга торак мәсьәләсе. Торакны төзеп бирә дәүләт. Алар шул балалар статуска ия булса, тораклы булалар. Бүген бәйрәм уңайыннан безнең бүлегебез бик матур шул зур чарага бәйрәм программасы әзерләде. Безнең бүген акция була, бушлай туңдырма дигән, бесплатный мороженое дигән. Килегез, көтеп калабыз, хөрмәтле әти-әниләр балаларыгыз белән. Шулай ук безнең бүлектә исәптә торучы балаларыбызга тәм-томнар әзерләнгән пакетлар әзерләдек. Монда безнең игенәчеләребез бик зур ярдәм итте. Форсаттан файдаланып, мин аларга бик зур рәхмәт әйтеп китәсем килә. Алар безнең һәр вакыт, һәр даим ярдәм итеп торалар. Алар Шакирова Диана Мингариф кызы, Ахмедзянов Радик Әкрәм улы, Аглямов Миндар Агзам улы,
Латыпов Булат Гусман улы һәм Мусин Рәфис Гапсәләм улы. Аларга бик зур рәхмәт. Безнең балаларны шатландырган өчен Ходай аларны шатландырсын. Балаларны яклау көне бер датага гына кайтып калмасын иде. 1 июнь генә булмасын. Алар безнең киләчәгебез, алар безнең тормыш чәчәкләре. Алар безнең саклауга, яклауга мохтаҗ. Ил күкләребез аяз булсын. Балаларыбыз туып торсын, үсеп торсыннар. Алар безнең киләчәгебез. Балаларның йөзләреннән елмаю китмәсен. Әти-әниләребез шат булсын, бәхетле булсыннар. Рәхмәт яусын Лилия Галимҗановна әңгәмәгез өчен. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, шуның белән безнең бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр исән-мин булыгыз.